Искегә тисәң исең китәр диләр. Әйе, ясый башласаң сабырлыгың, аннары саф акылың булган булса инде. Шуннардан шүрләпмедер бу котышкыч җин атына 2 ел чамасы якында килмәдем. Ләкин күтеңдә ыштан булдырырга теләү үзенекен итте булса кирәк. Мопедны төзекләндереп сатарга карар кылдым. Хәерле көн җәмәгать. Сез Шакмакчы каналында. Бүген техник видео. Беренче итеп мопедны урта тәпиенә бастырырга булдым. Алай уңайлырак. Аннары кемең әйтмешли катастрофа масштабларын өйрәнүгә керештем. Бу үт сырамының күбесен үзем ясавыма карамастан, күп нәрсәләр онытылган, күргәнемне тәртипләштерелгән хаос дип кенә атай алдым. Шул чаклы озак торганының төп сәбәпчесе арткы тәгәрмәч. Көпчәгендәге Гранд Каньон чаклы ярыкларын күрмәс тә идең. Ләкин никтер хавасын тотмый, бик сәер. Шуңа тәгәрмәчне алыштырырга булдым. Бәлки булышыр. Шулай да эшне җиңелрәктән башладым. Машина мае савытының яртысын аска куйдым, аяк терәп бөкесен бушаттым. Кайсы сарыгы шул чаклы каты быргандыр, беләсе иде. Безнең уртаклыкларыбыз бик күп булыр кебек тоела. Бу май тиздән янә динозаврга әйләнер кебек тоелды. Димәк, алыштыру юкка түгел, без дөрес юлда. Мае тама торганда мокикны бераз кытыклап алырга булдым. Дуслык елмаюдан, яхшы ремонт тузан сөртүдән башлана. Тузан туздырганнан соң хәтеремне яңартып чыбык мунчаласын бераз тәртипләргә тотындым. Чыбыклары төрле төстә, тырышсам да бутавы авыр булды. Бер кызгач генераторына да күз салырга булдым. Салдым. Кире борып куйдым. Май салуга керештем. Агызганда комачауламасынга кабызгыч тәпиен аска төшереп кыстырып куйдым. Әле ничек ышкынып китеп майны кулдан сугып очырмады. Профилен ышынарак куясы булган ахрысы. 600 мл чамасы май салдым, күп тә түгел, аз да түгел, кыл уртасы. Свечаның да башына җитәргә булдым. Ярар, дөресен әйткәндә мин сыңарганмын. Изоляторын инде кимергәннәр. Алыштырдым. Хәтта эшли дә. Беренче бәяләү вакытында ук бензин трубкасының төбе ярылганын күрдем. Моны булай калдыру куркыныч. Туктап торганда бензиныңны суыртып китә алалар. Ремонт схемасы таш гасырындагы кебек. Камытын бушатып алып куясың, ярыгыннан өстәнрәген кисәсең һәм алдагы пунктны кире күтле кабатлыйсың. Яңа трубка алырга әндри казнабыз юк, шуңа башта булганын сафтан чыгару ләзим. Хәзер инде бераз аяк яздырып талып була. Барын югын тикшергән кыяфәт ясап, кабызуга керештем. Кич җиткәнче кабынса шат булыр идем дип, Аллага тапшырдым. Исәннәрнең исәне, тереләрнең тересе. Тик төтене ижматайныкы кебек. Ник икән сәер? Белүчеләр аңлар, белмәүчеләрнең теләсә нинди шешәдән теләсә нинди бензин салганнары юк димәк. Юл уңаеннан тәгәрмәчен тутырып куярга булдым. Алайса асты бушаган. Җенемне төрткәли. Аңа шамый. Алгысы әзер, хәзер арткысының башына җитәргә кирәк. Күзгә чалынган һәм сүтелгән бар нәрсәне сүтәргә керештем. Шылбыр саклагыч, арткы күчәрне кили торган кайчандыр юлда хурлап калдырган пластиналар, тормоз механизмының тәпие, арткы күчәр, чыгарга теләми, тавыш кимиткечкә терәлә. Бер-берсенә юл куя алмаганнарны яратмыйм, үземне хәтерләтәләр. Әдәп дәресе биреп сүтеп төшердем. Күчәр чиләк шылтыраганны ишеткән тавык шикелле очып чыкты. Аның каравы тәгәрмәч кисезләнде. Ярдәм кулы сузарга туры килде. Аягы. Свечаны шәйнәгән котсызлар монда да кирип чыкканнар булса кирәк. Демпферларның ниеңне сөртерлеге дә калмаган. Кибеткә барып йөрү мөмкинлеге юк, нишләргә? Институтта тап, тудыр, урла, ни дә булса эшлә дияләр иде. Буларның берсен дә эшләргә өйрәнмәдем. Булганын пранзаран китерүдән кала. Тәк, минем бит нәкъ шундый икенче мопедым бар. Бетәчәк икән башы. Тиз арада үткән дәресне янә кабатладым. Кирәкле нәрсәләр кочагыма үзләре сикерде. Законлы урыннарына тезеп чыктым. Шулай да тәгәрмәчләрне куяр алдыннан подшипникларын тикшерергә булдым. Майы бар, бик әйбәт, әйләнүен генә әйләнмиләр. Яңа төр подшипниклар чыгара башлаганнар булса кирәк. Бер әбиең әйтмешли, ул технологиялар безгә не нужен. Үзебез кебекләрен куябыз. Яңа тәгәрмәчләрнең иске подшипникларын бәреп чыгарам. Иске тәгәрмәчләренекен шулай ук мыскыллыйм. Һәм яңа тәгәрмәчкә утыртам. Шунда гына торырга, бер кая да китмәскә кушам. Буларның да майы бар, ис китмәле. Шулай да бераз истим. Дуслашырлар әле.
Бу кадәр кыланганнан соң тәгәрмәчне куймый шарам калмады. Бар этлегемне кире җыям. Һәм инде май һәм тагын бер кат май. Бөтен селкенгән җиренә май тутырып, селкенмәгәнен селкетеп һәм алдагы процедураны кабатлап, барысын да яңадан җыйдым. Шунысы сәер, бер артык деталь да калмады. Кайда да булса хата киткән булса кирәк. Ярар. Тора-бара йөри ава ачыкланыр. Юкка барга кайгырасым юк. Шылбыр киләүне азакка калдырдым. Балачактан иң яратмаган эшләремнең берсе. Киләдем, көйдем, ике якка да әйләндереп карадым. Сәер тавыш ишетмәдем. Заманында төшеп калып хур иткән контрагайкасын куйдым, кыстым. Хәтта күчәрендә барырга онытмадым. Кулга гына ышаныч юк, кабызып бер урында шарлап алдым. Проблем юк, ә кич инде якынлаша. Шылбыр майлауда күңелемә хуш килми, ләкин тиешле эш. Төзәлмәслек процессны җиңеләйтер өчен мин иң элек шылбыр йозагын табам. Ул миңа ориентир өчен кирәк. Майлы савытны аска куям, аккан тамган майлары җиргә төшмәсә яхшы. Аннары лыкындырып майлыйм. Шуннан соң иң чиста һәм мөмкин кадәр агырак чүпрәк алып, артыгын сөртеп алам. Чүпчәр тузан һәм шайтан башлары кермәсен өчен саклагыч тырчаларын куеп тарттырам. Бу мопедның бердән-бер икенче проблемасы аның генераторында. Ул дөрес эшләми, шулай диек, башка тормас өчен. Тиешле зарядны бирми, тахометр утны кушкач кына эшли башлый. Проблеманы генераторын яки реле регуляторын алыштырып кына котылып була. Тиешле регулятор юк. Шуңа озак уйлап тормадым. Икенче мопедымның генераторын суырып алдым. Һәм алыштырып куйдым. Этлеген видеода гына чагыла. Электр приборларын тикшереп чыктым. Барысы да эшли кебек сыман шикелле тоела. Булды. Хәзер җаным тыныч. Шуңа асылынып торган манкаларын җыеп куюга керештем. Бары тик зәңгәр изоленты гына кулландым, язмышымны сынамаска булдым. Үтә аеры озыннарын камыт белән богауладым. Әдәм көлкесенә калмас өчен тәтиләрен куйдым. Башта аскысын, аннары өскесен. Сул ягының тыршалары сакланган, ә менә уңдагылары сулга киткәнмедер, аскысының эзе дә юк. Инде күрмәк ни чара, аскысын кулдан ясарга булдым. Колхоз түгел ранчо, ранчо түгел фабрика. Rolls-Royce-ка яраганны ник миңа ярамасын ди. Таптым кагаз калынлыгы бер калай кисәге, куеп карадым, күз алладым, үлчәдем, санадым, тамгаладым, сыздым, профиль куеп төеп бөктем. Кистем. Кисеүе кагаздән бераз гына авыррак. Сыйфаты да шуңа тиң. Куеп карадым. Мотор да кебек шунда. Бик зур төгәллек илә тишекләрен тамгаладым. Менеп төштем. Тиштем. Менеп төштем. Тиштем. Менеп төштем. Тагын бер тишек. Куеп карадым. Борып карадым. Кәкреттәре. Тишеген аскарак тиштем. Борып карадым. Куеп карадым. Rolls-Royce ял итә. Бер генә проблема. Подсос тәпие эштә калды. Үрелергә бармак кыска. Шүрәле оныгы булуы тәтемәде. Сыздым, кистем. Тишек әзер, күнегәсе юк. 150 белән барганда җилдә җилфердәп бармасынга тыршаман ныклык кабыргалары ясарга булдым. Буяр алдыннан майын ышырдым. Бер кат пышкырттым, кибә торсын. Буяганда иң мөһиме сабырлык. Буяу кибә торганда зырылдап торган урындыкларын урыннарына утыртырга керештем. Сүттем, сәбәбен ачыкладым. Болтларын тарттырдым. Икенче кат буяу септердем. Урындык күчәрен тарттырыр алдыннан резин тыгызагыч һәм киң шайба утырттым. Ныклап кыстым, тырыштым, сындырып булмады. Артында ике киң шайба куеп яхшылап кыстым. Өченче кат буяу лымпыдым. Кеше кыяфәтенә керә башлады. Арткы утыргычның каба торган тешләрен турайттым. Законлы урынына утырттым. Динамометрик кул белән тиешле моментына чаклы кыстым. Зырылдап торган тавыш ише нәрсәнең әсәре дә юк. Буяу кырый торганчы борылыш күрсәткечләре тимәсен майларга булдым. Бигрәк авыр күчә, бармак өйи башлый. Сүттем, янып пештем. Шеркелдәвек тавыш чыганагын ачыкладым. Һич шиксез тышкан күзе чаклы шарын идән ярыгына төшереп җибәрдем. Әлбәттә алып булмады. Идәнне сүттем, таптым. Тагын бер кат югалтып карадым, булмады. Майлап кире җидем. Тикшереп карадым.
Завод ял итә. Карады, борып карадым, куеп карадым. Тұрып киткәч борылып карадым. Тәпиен күчерү мөмкинлеге сакланды. Күренеше кемнеке кебек икәнен беләсез. Сулагай булуыма карамастан, сул ягыннан аермалы буларак, уңы миңа күбрәк ошый. Яшереп тормыйм. Шуның белән торгызу эшләрен тәмам санадым. Контроль сынау вакыты җитте. Минем фикеремчә, мопед кулланыш вә измешкә тулысынча әзер. Пычрак килеш сату кызык түгел. Коендырып кайтырга кирәк. Көн базда салкын компот эчеп ята торганнарның берсе иде. Күләгәдә дә 33 градус булганлыктан мопедның дымы тиз корыды. Кибүен этнең хаҗәтләрен үтәү эквивалентында үлчәсәң, ниятләп ботын күтәргәнче дияр идем. Кабынганда да көйсезләнмәде, бар булганы тиешенчә эшли. Юл уңаеннан туктап, Авитага берничә фото ясадым. Үз бәямне дә биреп узыйм. Сез нишләрсез? Мопедны техник яктан яхшы, кыяфәт ягыннан уртача халәттә дип саныйм. Сынау вакытында кымдан кала берни дә кыйлмады, бар җирдә төзек һәм тиешенчә эшли. Минусларына хромдагы күгәрәкләрен һәм көпчәкләренең искелеген кертеп була. Шуларның барысын да исәпкә алып, мопедымны сатуга куйдым. Саттым. Ерактан килүчеләргә бензинга ташлама ясадым. Яңа хуҗасы тимер атыннан канәгать калып, рәхәтен күрсен дигән теләктә. Хәзер уйлыйлардыр инде, бер мопедын сүтеп икенчесенә тутырды да эше беткән. Искесен рәтләргә җыенмый да ахыры. Рәтләдем әлбәттә, җәмәгать. Техник агулану алганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.